Сәлем, дуслар. Сәлем. Шулпан, мен сиңа күптәннән карап торам. Син бүген шундый матур алкалар таккансың. Рәхмәт бик зур Илсә. Дөресен әйткәндә, гомер буе салмышы киергә әзер. Әлеге алкаларны чын чәчәктән Рәйсә апа Камалова ясый. Һәм бүген ул бездә кунакта. Исәнмесез, Рәйсә апа? Исәнмесез. Алкаларны шундый үзенчәлекле матур иттереп эшләү кайдан чыкты? Ничек эшли башладыгыз сез аларны? Мин берничә ел сәйләннәрдән, мәрҗәннәрдән бижутерия ясау белән шөгыльләндем. Һәм үземә яңа идеяләр эзләгәндә интернетта менә шундый үзенчәлекле эшләнмәләр күрдем. Һәм кызыксынып укый башладым, эзли башладым, төрле мәгълүмат эзләдем. Шулай итеп үзем үзлектән өйрәндем дип әйтергә дә була. Рәйсә апа, сез әлеге чәчәкләрне үзегез җыясызмы? Аннары аларны ничек киптерәсез? Үзем җыям, дачада, бакчаларда, болын урманнарда да җыям, үзем дә кайберләрен үстерәм. Аннары инде аларны ике усул белән киптереп була. Беренчесе пресс астында, гадәттә китап битләре арасында иске китап булырга тиеш. Гербарий ясыйсыз инде. Шуңа охшаган. Икенче усулы ул шундый күләмле эшләнмәләр өчен, аларның формасын югалтмасыннар өчен манный ярмасы эчендә киптерәм. Манный ярмасы эчендә? Алар мәсәлән эш вакытында үзләренең формаларын югалтырга мөмкин бит инде. Алар бит шундый нәзик, бәлки вакланалардыр. Чынлап та шулай, чәчәкләрне киптергәндә күбесе вакланырга да мөмкин, төсләрен дә югалта, саргая. Аларны дөрес киптерү дә кирәк. Киптерү урыны дымлы булырга тиеш түгел. Зак кибәбе мәсәлән бер чәчәк. Китап битләре арасында бер айга якын вакыт кирәк. Иң зак кипкәне кайсы? Бер ай җитә. Гомумән, тарихта менә мондый зауклы зәркән эшләнмәләрен ничек эшли башлаганнар? Бу эшләнмәләр эпоксид смола дигән матдә ярдәмендә ясала. Бу материалны 1936 елда барлыкка китергәннәр. Ләкин ул вакытта ул күбрәк төзүчелектә, корабльләр төзүдә, медицинада, аннары соңрак инде музей экспонатларын реставрацияләүдә кулланылган. Инде 20нче гасыр ахырында, 21нче гасыр башында менә мондый эшләнмәләр, бизәнгечләр ясый башлаганнар. Сез материалны үзегез кайдан аласыз? Махсус кибетләрдәнме? Бүгенге көндә мондый кибетләр бик күп. Интернетта күбрәк инде алар. Интернет аша алам. Мәсәлән, бер шундый бизәнгеч ясау өчен күпме вакыт кирәк? Бер бизәнгеч ясау өчен дә бер атнага якын вакыт кирәк була. Чөнки бу материалны катлам-катлам салырга кирәк. Беренче катламы 9нчы кипкәч кенә, икенчесе салына һәм шулай. Рәйсә апа, бигрәк матурлар. Әмма теләгән кеше әлеге бизәнгечләрне кайдан ала? Казанда үткәрелә торган кул эшләнмәләренә багышланган ярминкәләр белән мин гел танышып барам. Һәм миңа ошаган ярминкә турында белешкәч, оештыручыларга хәбәр итәм һәм шулай итеп катнашам. Кайвакыт алар үзләре дә миңа мөрәҗәгать итәләр. Беренче тапкыр сезне үзләре чакырдылармы? Яисә сез үзегез белеп бардыгызмы? Беренче тапкыр үзем белеп бардым. Шуннан соң чакыра башладылар инде. Нәкъ шулай. Рәйсә апа, килгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Без сезгә алдыда шундый иҗади уңышлар теләп калабыз. Чакыруыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Эш аянты үз эшен дәвам итә. Безнең белән калыгыз.